Исәмсез. Сез Татарстан 24 телеканалында Кукмара яңалыклары карыйсыз. Атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин Алмаз Ярмиев таныштырырмын. Хәзер төп темалар турында кыскача. Авыл зурая. Бу программа 80-ге 20 булып бара инде. Камышлы авылында программа кысаларында яңа 30 йорт төзелә. Алар бернидән дә курыкмыйлар. Бигрәктә бозаулар да эшләүне яратам инде, шуңа күрә бозауда килдек инде. Восток агр хуҗалыгында хатын-кызлар ниләр белән шөгыльләнә? Һөнәрләрнең барысы да мөһим. 01 безнең домашний телефоннан, 101 сотовыйдан, 101 стул Казанга бара инде. Сәрдикбаш мәктәбе укучылары 117-нче янгын сөндерү коткару бүлегендә булды. Ярдәм итүдән туктамыйбыз. Лапшу готовили, чаи делали. А самое главное, у нас эта волонтерская группа очень дружная. Көмеш яшь волонтерлары хәрбиләргә чираттагы ярдәмне әзерлиләр. Кечкенәләр дә читтә калмый. Бездән шул зур теләк солдатларыбызга исән-сау булып, туган якларына җиңү яулап кайтсыннар иде. Салават күпере балалар бакчасы махсус хәрби операция зонасына ниләр әзерләгән. Уңышлар җыелды. Кукмарада гышыр садакасын җыю эшләре дәвам итә. 2020 елдан Татарстанда авыл территорияларын комплексы үстерү дәүләт программасы гамәлгә ашырыла. Программада торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ дип аталган авыл җирләрендә даими яшәүче һәм биредә кимендә 1 ел эшләүче гаилә яки Россия Федерациясе гражданы катнаша ала. Бүгенге көндә Березняк авыл җирлегендә Камышлы авылында әлеге программа буенча ничә йорт төзелә. Тулырак киләсе язмада. Монда самый кичкенәсе безнең 72 квадрат, 4 кешегә шутланган инде. Кукмара районында авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы кысаларында торак йортлар төзелә башлады. Камышлы авылында Оскотлы торак комплекс проекты буенча 30 йорт салына. Аренда килешүе буенча торак төзелешенең 80% федераль һәм республика бюджетыннан, 20% эш бирүче һәм муниципаль берәмлек тарафыннан финанслана. Әлеге программада катнашу өчен бер кеше башына 18 квадратный метрдан артмаска тиешенде туру җире. И платежно способный булырга кирәк инде. Динар Гыйльмуллин шушы программада катнашучы. Документлар җыю җиңел булмады ди, ләкин алар барысын да эшләп тапшыра алганнар. Йортның биредә булуы бик уңайлы дип саный. Шуннан да ерак түгел якын, асфальты да бар. Табигаты да матур. Биредә төзелеш эшләре сентябрь аенда башланып киткән. Төгәлләнү вакыты декабрьдә дип планлаштырыла. Быел әлеге территориядә 30 йорт сафка басса, алдагы елларга аларның саны 77-гә җитәр дип көтелә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Алар йорт хуҗалыгын алып баралар, фермада терлек карыйлар, кырда эшлиләр һәм шул ук вакытта балаларын да тәрбияләргә өлгерәләр. 15 октябрьдә бөтен дөньяда халыкара авыл хатын-кызлары көнен билгеләп үттеләр. Безнең хәбәрчебез Восток агр хуҗалыгында сыер савучы һәм бозау караучы хатын-кызның ничек яшәвен һәм эшләвен күреп кайтты. Китәс килми, кызлар, балалар янына барып кайтам, сыра өйгә кайтасым килә, балаларым янына кайтасым килә өйдәге. Минзилә Касыймова тумышы белән югары Казаклар авылыннан кияүгә чыккач зур Сәрдек авылына күченә. Хәзер ул мегафермада сыер савучы булып эшли. Бу һөнәрне Минзилә инде күптән, нәкъ 32 ел элек сайлаган. Элек шартлар бөтенләй башка иде ди. Баштагы фермаларда эшләгәнгә янда биттеге. Сыерны үзең куып кертәсе, Яманда инде Аллага шөкер. Бу мегафермада инде кунакка барган төстөгенә барып кайтабыз. Бер эш җиңел инде. Әзер сыерны савабыз, апшып китәләр. Люция Галимуллинаның эш стажы Минзилә Касыймованыкы белән чагыштырганда зур түгел. Быел аның Восток агр хуҗалыгында бозау караучы булып эшли башлавына 6 ел була. Аның бурычларына бозауларны сөт һәм башка азык белән тукландыру керә. Биредә эшләү өчен барлык шартлар да тудырылган ди. Безне менә шушында ук китереп куялар, машина белән шушыннан алып китәләр. Без җәүдә йөрмибез, Аллаһ шөкер, столовыйда ашаталар безне. Первый, второй җылы ризыклар ашап бендек менә яңа гына. Аллага шөкер, бөтенесе дә без канәгать бөтен нәрсәдән. Хатын-кызларның икесе дә авылда калуларына үкенмиләр. Киресенчә, алар авыл җирендә яшәү күпкә яхшырак дип горурланып әйтәләр. Бу авыл тормышының хезмәт итү генә түгел, үз хыялларыңны тормышка ашыру, ныклы гаилә кору өчен яхшы мөмкинлек булуы турында сөйли. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары.
Rayonның 107-нче яңгын сөндерү коткару бүлегенә Сәрдекбаш мәктәбе балалары кунакка килде. Яшь кунаклар машиналарны һәм җиһазларны карап кына калмадылар, чын геройлар яңгын сөндерүчеләр эше турында бик күп кызыклы мәгълүмат белделәр. Балаларга биредә ошадымы? Тулырак киләсе материалда. Мәктәп укучыларына янгын сөндерүчеләр инде ияләшеп өлгергән. Чөнки мондый очрашулар биредә еш уза. Экскурсия вакытында балалар биредә эшләүчеләрнең янгыннарны ничек сөндерүләре һәм гадәттән тыш хәлләрдә кешеләрне ничек коткарулары турында күбрәк белә алды. Безгә күбрәк балалар бакчасына киләләр, башлангыч класслар килә. Без араны менә аңласыннар, күрсеннәр дип сөйлибез инде бөтен әйберне. Нинди инструментлар башлыйбыз, төрле ситуацияларда. Янгын сөндерүчеләр балаларны үз бурычлары белән якыннан таныштырдылар. Шулай ук коткару операцияләрендә кулланыла торган җиһазлар һәм техниканы күрсәттеләр. 30 метрга хәтле сүзектер була. Менә шулай алар бөтенесе җайлыгына кушалар. Бу герметичный, моны берни сакмый. Бой һәм кызыклы программа укучыларга гадәттән тыш хәлләр дөньясына яңа яктан карарга ярдәм итте. Экскурсия укучыларның күз аллауларын киңәйтеп кенә калмады, кайбер балаларга киләчәктә сойлысы һөнәрләре белән якыннан танышырга мөмкинлек бирде. Киләчәктә үзеңне кем дип күрәсең? Пожарный. Чөнки аларның һөнәре бик файдалы һәм кешеләргә файда китерәсе килә. Мен бүген беренче тапкыр пожарный машиналарын күрдем. Пожарный киемнәрен, ничек киенүләрен, пожарный инструментларын күрдем. Әле күргән юк иде. Сәрдекбаш авылы мәктәбе укытучысы Энҗе Кадырова билгеләп үткәнчә, мондый экскурсияләр балаларга хәзердән үк төрле һөнәрләр белән танышырга һәм киләчәктә аңлы рәвештә сайлау ясарга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Бик әйбәт эмоциялар белән кайталар. Аларның шушы һөнәргә карата мәхәббәтләре уяна, аларның кызыксынулары уяна. Алга таба да менә шулай мин үзем бүгенге сәяхәттән соң балаларны тагы да алып килергә һәм аларны инде шундый җирләрне күрсәтергә дигән максат куеп кайтам үземә. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмарада көмеш яшь волонтерлары гуманитар ярдәм күрсәтү эшен дәвам итәләр. Хәзер алар маскировка шелтәрләре үрү, токмаш әзерләү, җылы йөк-башлар бәйләү белән мәшгуль. Бу юлы волонтерлар нинди ярдәм әзерлиләр, Миләүшә Хаҗиева тулырак сөйләячәк. С интересом, чтобы от нас была какая-то помощь, какое-то тепло. Һәр атна саен көмеш яшь волонтерлары халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгенә җыела. Анда алар токмаш кисәләр, җылы оек-башлар бәйлиләр, шулай ук маскировка шелтәрләре үрәләр. Бу җайланмалар хәрбиләрне дошман күзәтүеннән сакларга ярдәм итә. Мы вот плетем сетки. Без менә хәзер шелтәр үрәбез. Ак тукымадан да, яшел тукымадан да үргән бар. Хәрбиләр безгә нинди шелтәр кирәклеген әйтәләр. Без шундыйны эшлибез. Дөрес, мөмкинлекләребез бик уңайлы булмаса да тырышабыз. Битараф булмаган ханымнар махсус хәрби операция башыннан ук гуманитар ярдәм җыя башлаганнар. Хәзер кул эшләре белән шөгыльләнүче тегү остаханәсе ачканнар. По телевизору смотришь, в госпиталях не хватает именно постельного белья. Телевизордан карыйбыз, госпитальләрдә урын җир җитми. Һәм мин кызларга, волонтерларыбызга тегәргә тәкъдим иттем. Мин әйтәм, кызлар, әйдәгез өйдән берәр материал алып килербез, җәймәләрне, мендәрләрне үзебез тегеп карыйк дидем. Безнең хәрбиләр тиздән туган ягыбызның җылысын тоячаклар, ди Нурия Закирова. Күптән түгел волонтерларның яңа инициативасы барлыкка килгән. Табигый үлән чәйләре әзерли башлаганнар. Мондый идея Мамадыш шәһәре волонтерлары белән очрашудан соң туган. Там они увидели у них чаи. Аларның шәйләр ясаганын күрдек. Быел мин менә вакууматор сатып алдым. Менә буларның барысын да эшләп карадым. Үзебез тиздән кызлар белән эшли башлыйбыз, шәйләр ясаячакбыз. Моннан берничә көн элек Кукмарадан җыйган гуманитар йөкнең чираттагы партиясе махсус хәрби операция зонасына җибәрелде. Бу 5 тоннага якын азык-төлек, гигиена чаралары, төзелеш материаллары. Алар тиздән безнең хәрбиләргә барып җитәчәк. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Районыбызның балалар бакчаларында һәм мәктәпләрендә дә ватаныбызны саклаучылар өчен гуманитар ярдәм җыялар. Салават күпере балалар бакчасында тәрбияләнүчеләрнең әти-әниләре һәм хезмәткәрләре хәрбиләргә инде беренче тапкыр гына ярдәм итмиләр. В нашем детском саду ведется очень большая работа по
патриотическому воспитанию детей дошкольного возраста. Кукмарада махсус операция зонасындагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю эше дәвам итә. Мәгариф учрежденияләре дә әлеге изге эштән читтә калмыйлар. Салават күпере балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр, аларның әти-әниләре һәм хезмәткәрләр илне саклаучылар өчен мондый ярдәмне беренчесен генә җыймыйлар. И также активно присоединяемся ко всем акциям, которые... Гуманитар ярдәм җыю буенча оештырыла торган барлык акцияләргә дә актив кушылабыз. Безнең әти-әниләр һәрвакыт ярдәм итәргә әзер торалар. Гөлназ Минемуллина 3 бала анасы. Кече баласы хәзер шушы балалар бакчасына йөри. Күп балалы әни гуманитар ярдәмне мәктәпкә дә, бакчага да бирергә тырышам ди. Без күбесенчә инде акчаларда ярдәм, кием сайлым, азык-төлек алып килдек. Бездән шул зур теләк солдатларыбызга исән сау булып, туган якларына җиңү яулап кайтсыннар иде. Балалар бакчаларыннан һәм мәктәпләрдән җыелган гуманитар ярдәм мәгариф идарәсенә җибәрелә. Аннан соң ул Кукмараның җыю пунктына тапшырыла. И в дальнейшем будем продолжать вот эту помощь гуманитарным. Алга таба гуманитар ярдәмне җыюны дәвам итәчәкбез. Без хәрбиләрдән аларга кирәк булган товар исемлеген алабыз. Барлык мәктәпләр, укытучылар, балалар катнаша. Без райондашларыбызның исән-сау әйләнеп кайтуларын көтәбез. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Кукмара районы авылларында гышыр сәдакасын җыю һәм халыкның мохтаҗ катламнарын азык-төлек белән тәэмин итү эше дәвам итә. Гышыр сәдакасы ул Аллаһы Тәгаләгә мул уңыш өчен рәхмәт йөзеннән бирелә торган садака. Әлеге эш районыбызда ничек башкарыла, Миләүшә Хаҗиева тулырак сөйләячәк. Гышырлар җыеп, зәкят җыеп әйберләрендә генә инде шулай мохтаҗларга тарату эше белән шөгыльләнәбез. Көз айы җитеп, күпләребез инде уңышларын җыеп, базларына салып куярга җитештеләр. Ләкин шушы ризыкның 10-нан яки 20-дән бер өлеше мохтаҗларга, дини оешмаларга бирелергә тиеш. Бу вакытта фермерлар һәм бакчачылар әлеге күркәм гамәлне башкару өчен берләшәләр. Гышыр сәдакасын җыю Ашбуҗи авылында ел саен башкарыла торган изге эшләрнең берсе. Üstünde hatlar olmasın, koşulları olmasın diye bana şuşla ittirip interaktörler bilen cihana şabız. Öyle gelikte indi kamazlar tuladır mene bir yılda görəsiz mene. Traktörler bastolda bir gazin tolda elhamdülillah. Гышыр сәдакасын җыю ел саен көзге уңышны алу вакытына туры килә. Ашбуҗида аны трактор яки газель белән авыл буйлап җыеп бирсәләр, шәһәр җирендә теләгән кешеләр аны мәчетләргә алып килеп бирә ала. Иң беренче чиратта без инде үзебезнең шушы Кукмара районында булган мәчетләрне, мәчет түгел, мәдрәсәләрне, әйтик инде шушы шәкертләргә кирәк булган җирләрне канәгатьләндерәбез, мохтаҗларны карыйбыз, аннан инде артканнарын без инде менә Казанга җибәрәбез, шушы ислам институтларына. Кукмара районы халкы мондый үзара ярдәмнең мөһимлеген аңлап, гышыр сәдакасын ел саен тапшырырга тырыша. Бәрәңгә бирдек, акчалата бирәбез. Ел саен бирергә тырышасызмы? Ел саен бирәбез, ел саен. Аллаһ шөкер. Алла йөреп тора. Узган ел Татарстанда 827 тонна гышыр сәдакасы җыеп таратылган. Бу гамәлне башкару мөселманнарга авыр тормыш хәлендә калганнарга һәрвакыт ярдәм итәргә кирәклеген искә төшерә. Миләүшә Хаҗиева, Алмаз Ярмиев, Марат Сабирҗанов. Кукмара яңалыклары. Хөрмәтле тамашачылар, яңалыклар тапшыру ахырына якынлашты. Мин Алмаз Ярмиев, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр.